Тапшыруыбызны дәвам итәбез һәм экраннар алдына Иске Кулатка районы Яңа Кулатка авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Фирүзә Фәтхул кызы Сыражеваны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Сызрань шәһәреннән энесе Илдус, тормыш иптәше Наилә, балалары Альмира һәм Альберт, Түбән Кама шәһәреннән энесе Равил, Иске Кулаткадан сеңлесе Гөлшат гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Барчабыз да бүген иртә белән уянып, иң кадерле кешебезне котлар өчен җылы сүзләр эзли башладык. Әниебез урынына калган апабыз, туган ягыбызда безне улы йөрәге һәм җылы күңеле белән көтеп торучы иң сөекле кешебез. Гаиләдә өлкән бала булып туган сөеклебез бик иртә әти-әнинең улы ярдәмчесенә әйләнә. Үзеннән соң туган эне-сеңелләрен карашырга да, йортта эшләрдә ярдәм итәргә дә өлгерә. Мәктәпне тәмамлап, тырышкыз һөнәри белем ала. Аның һөнәр сайлавы да бушка булмагандыр. Шәфкать туташы буларак үзенең ягымлы, тырыш, сабыр булуын эшләгән җирләрендә күп дәлилләде ул. Үз гомер юлында яраткан тормыш иптәше, кадерле җизнәбез Шәүкәт абыйны очратып, матур гаиләләрен кырдылар. Тырышлык куеп, үз алларына туган авылда тормыш итә башлыйлар. Жизни агроном, апабыз шәфкать туташы булып матур эшләп, авыл җирендә абруй-хөрмәт казандылар. Бер-бер артлы батыр улларын, Рөстәм һәм Рамилне матур үстереп килгәндә, кызганычка каршы, аның пар канаты җизнәбез Шәүкәт бик иртә мәңгелеккә китеп барды. Ике улын кочагына кысып калган апабыз алдында зур бурыч булып, малайларны тәрбияләү, укыту, олы тормыш юлына бастыруда калды. Сабырлыгына аның бүген дә таңнар калабыз. Төннәрен мендәрләр юешләтеп елгаса да, көндезен улалар өчен әти дә, әни дә булырга өйрәнде. Ике улы да аны чын кешеләр итеп үсеп җиттеләр. Югары белем алып, инде үз гаиләләрендә кырдылар. Бүгенге көндә Фирүзә апабызның олы байлыгы, оныгы динәбез бар. Апабыз турында тагын ниләр сөйләп китеп булыр иде. Ул безнең кардәш җанлы, олы йөрәкле кеше. Кычак җәеп барыбызны да каршы ала, кайчан гына килмә, аның табыны мул сый-хөрмәт белән тулы. Йөзендә елмаю, күңелендә җылылык. Кадерле без, бүген барыбыз да синең матур юбилеең белән котларга ашыгабыз. Сине сөеклебез, авыр чакларың артта калды. Хәзер инде үстергән җимешләреңнең хөрмәт-мәхәббәтен тоеп, без туганнарың белән тату аралашып, матур картлык каршыла. Барыбыз да сине яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әле озак еллар әниебездә ягымлы булып, безне туган авылыбызда көтеп торсаң иде. 60 яшың белән котлап, зур бәхетләр сиңа телибез. Үзең кешелекле булган өчен олылыйбыз бүген сине без. Көз җитте дип гөлләр саргаймасын, чәчкәләрен җиргә сипмәсен. Яшь җитте дип йөрәк картаймасын, гомеркәйләр әле бетмәсен. Балаларың белән бергә тигезлектә язсын яшәргә. Җәйге яңгыр кебек шыбырдарга, җәй яшене кебек яшнәргә. 100 яшәсен кадерлебез, сүрелмәсен җанда дәрт, дәрман. Якыннарың сиңа шуны тели, туганнардан сиңа шул фәрман. Хөрмәтле Фирүзә Фәтхулловна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләктә кабат сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып җайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың.
туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кышы, китмәс кышы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Аллам гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың.